أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد قال الله تعالى في الكتاب الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور البدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد barcha mahluqatlarni yuqdan бар итеп нигъмәтләп ва тәрбияләп торган мәгъбуд бил хак булган Раббыбыз Аллага күңел түрләребездән чыккан һәм сәнәрбез булса иде рәхмәт өчен җибәрелмеш ахыргы пәйгамбәребезгә Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва салламга салават шәрифләребез ирешеп торса иде аның әһле бәйтенә аның сахабаларына ридвануллаһи алейхим Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы булса иде һәм барча мөмин мөселман кардәшләребезгә Аллаһ Тәгаләнең китабы артыннан һәм пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва салламның сөннәте артыннан ияргән мөмин мөселман кардәшләремә ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Дөреслекте Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәрберебезгә бик күп хисапсыз, бихисап булган нигъмәтләр бирә. Һәм Ибраһим сүрәсенең 7-нче аятында Аллаһ Тәгалә булай дип әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ла ин шакартум ла азиданнакум ва ла ин кафартум инна азаби лашадид." Аллаһ Тәгалә Куръанда мөмин мөселман кардәшләребезгә булай дип әйткән: "Әгәр дә ки шөкерле булсагыз, мин сезгә арттырып бирмен. Әгәр дә ки минем биргән нигъмәтләргә күфрлек кылсагыз, инкар итсәгез, аларны онытсагыз, инна азаби лашадид." Дөреслекдә минем газабым бик көчле һәм каты газап булачак дип Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безнең мөмин мөселманнарны нитә кисәтә. Һәм нинди нәрсә өчен, нинди нигъмәтләр өчен шөкер итәргә тиешбез? Әлбәттә, ул безнең гомерләребез, балаларыбыз, оныкларыбыз, яшәгән йортларыбыз, йөргән машиналарыбыз, эшләгән эшләребез, һәрберсе ул Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте, һәрберсе ул Аллаһ Тәгаләнең бирмеше. Һәм Пәйгамбәребез алейхиссалам да үзенең сахабаларына 5 әйбер турында әйткән, 5 нигъмәт турында санап киткән бер хадистә һәм бүгенге көндә иншаллаһ менә бу 5 әйбер турында сезгә әйтеп китермен. Пәйгамбәребез әйткән: "Иғтаним хамсан кабла хамсин." 5 әйбер белән кулланып кал, икенче 5 әйбер алар урынына килгәнчә кадәр. Сиххатука кабла сaqamik дип әйткән, Пәйгамбәребез әйткән: "Сәламәтлек белән сиңа шир килгәнчә кадәр, хаста килгәнчә кадәр." Сәламәтлек иң зур байлык, аны сакларга, аның өчен шөкер кылырга, дөрес итеп кулланырга тиешле. Бирелгән сәламәтлекне без кызганыч күрмибез, онытабыз, әмма ширләсәк, аның кыйммәтлеген аңлый башлыйбыз. Ширләгән кешегә бер нәрсә дә кирәк түгел, күршесе дә, хатыны да, мәшәкатьләр дә, проблемалар да, политика да, iPhone да бер нәрсә дә кирәк түгел, иллә дә мәгәр аның бер генә хыялы бар, тизрәк терелергә. Арабызда бар мөмкинчелекләре шикле булган кардәшләр, алар бик каты сынау белән Аллаһ Тәгалә белән сыналган. Әмма зарланмыйлар. Күрмәүчеләр, ишетмәүчеләр, арбада йөрүче кардәшләребез, алардан зар сүзен ишетмәссең. Без аяклы, куллы, кулаклы, күзле буларак тормышка, язмышка тел тидерәбез. Сәламәтлек белән кулланырга дөрес итеп ашыкмыйбыз. Безгә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә аякларны, кулларны биргән, әмма без аларны гынахны юлларда сарыф итәбез һәм инде изге гамәлләрдә
кылырга, изге гамәлләр кылырга һәм изге юлларда үзебезнең сәламәтлекләребез белән кулланырга бик ашыкмыйбыз. Сәламәтлекне кемгә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә биргән, шул кешеләр сәламәтлек булмаган кешеләргә үзләренең ярдәм кулларын сузырга тиешләр. Пәйгамбәребезнең хадисендә дәвамында әйткән: "Ва фарагага кабла шугылик", үзеңнең буш вакытың белән сиңа мәшгульлек вакытың килгәнчә кадәр. Вакыт бер кайчан да җитми. Шулай бит. Әниләргә шалтыратып хәлен белергә, балалар белән утырып бергәләшеп җыелып китап укырга, хатын белән күзгә күз карап кичке чәйләр ишергә вакытыбыз юк. Мин бик каты мәшгуль, минем вакытым юк дип әйтүчеләр бик күп. Һәм без бу сүзләр белән алдаланабыз һәм хаталанабыз. Чөнки вакытыбызны бушка, зиягә кирәкмәгән чүпчәләргә без бетерергә бөтенебез оста. Тиешле булган әйберләргә вакытың юкмы? Белегез, бер көнне хәбәр килер, әнигез үлгән, балаларыгыз үсеп җитер, әти белән кулланырга аларга вакыты булмас. Хатының сиңа шулай ук синең белән чәй ичеп утырырга теләге булмас, ул да бәлки мәшгуль булыр. Шуңа күрә бүгенге көндә безнең фурсатыбыз бар, үзебезнең вакытыбызны кулланырга һәм алданмаска кирәк. Килер шундый вакыт, минем буш вакытым булыр. Юк, буш вакытың ул бүген, һәм буш вакытыңны дөрес итеп куллан һәм буш вакытыңны сакла. Пәйгамбәребез дәвамында әйтә: "Ва шабабака кабла харамик", яшьлек белән кулланып кал сиңа картлык килгәнчә кадәр. Яшьлек бу метро станциясе гына түгел, тугандар. Бу иң матур һәм продуктив гомер өлеше. Бу яшьтә гынах кылу бик җиңел, һәм шул яшьлек чорында гынахтан арыну һәм саклану иң саваплы эшләрнең берсе. Чөнки гынах кылыр өчен барлык мөмкинчелекләр бар. Безнең куәтлебез, безнең матурлыгыбыз, малыбыз һәм башкасы яшь вакытында була. Картайган вакытында гынахны кылу да бик мөмкин түгел шул. Чөнки аракы кабам дисәң, ниең, үпкәң яки инде башка агзаң авырта, тәмәке тартам дисәң, үпкәң тузылган, башка нидер эш эшләргә теләсәң, йөрәгең авырта, сәламәтлегең юк картлык вакытында һәм гынах кылуда ул вакытта бик авыр. Пәйгамбәребезнең сахабалары бабайлар булмаган, пәйгамбәребезнең сахабалары яшь үсмерләр булган һәм үзенең яшьлеген дөрес юлда сарыф иткәннәр. Тарихка кирип калгандар. Яшьлек вакытыбызны күбрәк изгелек кылыйк, садакалар бирик һәм инде изге гыйбадәтләр кылырга яшь вакытларыбызда тырышыйк. Пәйгамбәребез дәвамында әйтә: "Ва гынака кабла фақарик", байлыгың белән кулланып кал, сиңа фақирлек килгәнчә кадәр. Байлык, дөреслектә әйткәндә, татар халкының төп хыялы кебек. Гел ишетергә туры килә: "Улым, укы, бай булырсың, укымасаң фақир булырсың. Кызым, бу малайга кияүгә бар, аның акчасы бар, бәхетле булырсың. Миңа шундый эш кирәк, бер нәрсәдә эшләмәскә һәм бай булырга кирәк". Шулай бит. Байлык күп очракта кешеләрнең илаһенә әйләнә, кешенең илаһенә әүрәнә. Һәм инде шулай ук байлык өчен кеше бер-берсен алдый, кардәшләрен туганнарыннан мирассыз калдыра, хыянат итәләр, туганлык җипләрен эзәләр, кан түгәләр, төрмәгә утыралар, шайтанга табыналар. Бу нәрсә өчен бөтенесе? Күп очракта байлык өчен. Әмма безгә мөселман, мөмин мөселман кардәшләребезгә аңларга кирәк: байлык ул күләмнән тормый, миллионнардан тормый, аның күп булуыннан тормый. Байлык ул булганы белән риза һәм канәгать булу. 30 мең алып яшәүче гаиләдә бай була ала, 300 мең алып яшәүче гаиләдә фақир була ала. Сәбәбе нәрсәдә? Аллаһының бәрәкәтен югалту һәм кешеләр белән байлык белән уртаклашмау. Байлыкка ирешү өчен бер лайфхак бар. Ул да булса садака. Әмма саранлык фақирлыкны тудыра киресенчә. Акчаны кайда бирергә белмәсәгез икән, фронтка китеп кардәшләр гаиләләре монда калды, балалары, ыныклары, әгәр дә кителәкләрегез булса, менә бу акциядә катнаша аласыз. Батырлык мужество дигән акцияны башлап җибәрдек.
Әгәр дә ки садақасын кая бирергә белмәсәгез, шунда китерсәгез була. Һәм ахырында Пәйгамбәрбез әйткән: "Хаятука кабла маутик". Бу әлбәттә ахыргы әйбер, иң әһәмиятле һәм үз ишенә байлыкны да, яшьлекне дә, вакытыбызны да җыя, чөнки Пәйгамбәрбез әйткән: "Гомерең белән кулланып кал, сиңа үлем килгәнчә кадәр". Әлбәттә беләбез, без бу дөньяда бөтенебез вакытлыча, һәм гомер ул бик зур фурсат, үлем ул фурсатның ахыры. Без бу дөньяда яшәп, ахыргы сулышка җиткәнчә кадәр тормышыбызны Аллаһ Тәгаләнең ризалык юлына үзгәртә алабыз. Гомер бүген бар, иртәгә юк. Моны безгә пандемия да күрсәтте, башка хәлләрдә. Бүген без монда, иртәгә без башка җирдә. Бүген без исән, сау, сәламәт, иртәгә без вафат, үлгәнбез. Шуңа күрә менә бу фурсат белән кулланып калыйк һәм Аллаһ Тәгаләнең юлында тырышыйк. Баракаллаху ли ва лана фил Кур'анил азим ва нафa'ана бил аятил ва зикрил хаким. Астагфируллаhi ли ва лакум ва лисаил джамаатил муслимин аль-хадирин аджмагин иннаху гафурur рахим ажвадул карим ас-сами'ул алим. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Амма ба'д. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Дорогие братья, Всевышний Аллах Субханаху ва Тааля наделил нас огромным количеством благ. Аллах Субханаху ва Тааля в Коране об этом говорит в суре Ибрахим: «Ла ин шакартум ла азиданнакум ва ла ин кафартум инна азаби лашадид». Аллах Тааля говорит: если вы будете благодарны за дарованные мной блага, то я непременно умножу эти блага. А если будете проявлять неблагодарность, поистине наказание мое велико. Пророк Мухаммад, саллаху алейхи вассалям, общаясь со своими сподвижниками, перечислил 5 вещей, после которых придут другие 5 вещей. И пророк, саллаху алейхи вассалям, сказал: используйте 5 вещей, 5 таких вех, скажем так, прежде чем столкнетесь с другими 5. «Иртаним хамсан кабля хамсин», сказал пророк. И первое, что он сказал: «Вассихатака кабля сакамик». Используй свое здоровье до того, как к тебе придет болезнь. И действительно, мы все живем в таком мире, что забываем о том, что такое болезнь, и вспоминаем о ней лишь тогда, когда сами начинаем болеть. До этого такие большие блага, как зрение и слух, как способность самостоятельно передвигаться, способность самостоятельно ходить в туалет, исполнять свою большую малую нужду, воспринимается нами как какая-то обыденная вещь, как будто так и должно быть. Но есть такая категория людей с ограниченными возможностями, которые также и среди нас. Это те люди, которым каждый шаг дается с трудом, или те люди, которые вовсе не могут ходить, те люди, которые слышат только со слуховым аппаратом или вовсе не слышат. Есть люди, у которых несколько процентов зрения, они видят только тень и свет, а есть люди, которые вообще абсолютно не видят. И вот они уж точно знают цену этим благам и этому здоровью, которое Аллах Субханаху ва Тааля нам даровал. Пророк говорит: используй свое здоровье до того, как тебя не постигнет что? Болезнь. А она постигнет каждого из нас. И мы свое здоровье должны направлять в правильное русло, должны его правильно использовать. На пути Всевышнего Аллаха, стараться зарабатывать халяльные деньги, стараться расходовать на пути Аллаха, стараться помогать людям руками, ногами, делать какие-то благие деяния. И в первую очередь мы должны брать назидание с тех людей, которые, несмотря на то, что являются инвалидами, никогда не жалуются на свою судьбу. Вы когда-нибудь разговаривали с инвалидом? Он принимает свое состояние таким, какой он есть. Нам же стоит немножко заболеть, чуть-чуть температура поднялась, мы сразу начинаем говорить: о, за что мне это, как так произошло, мы сразу выбиваемся из рабочего графика, нам ничего не нужно, абсолютно никакие проблемы нас уже не интересуют, только бы поскорее выздороветь. Дальше пророк, саллаху алейхи вассалям, в своем хадисе говорит: используй свое свободное время до того, как тебя не постигла настоящая занятость. Как часто мы говорим: братья, субботник в мечети, придите, пожалуйста, помочь убрать территорию. Что мы говорим? Времени нет. Я занят тем, занят этим, занят третьим, десятым. Как часто бывает так, мама говорит: приедь, пожалуйста, в деревню, помощь нужна. Мы говорим: у меня времени нет, я очень сильно занят. Как часто бывает
дети говорят: папа, можно поиграем? Он говорит: у меня времени нет, я сейчас занят, мне надо дела доделать. Придет такое время, когда с деревни некому будет позвонить. Придет такое время, несколько лет, и ваши дети уже не будут к вам подходить со словом «папа, почитай», потому что им уже будет неинтересно с вами, у них будет своя занятость. Пройдет время, и тебя поистине постигнет такая занятость, что ты не сможешь даже присесть, и будешь вспоминать о своих прошлых годах, как о свободном времени. Когда мы учимся в школе, мы думаем: времени вообще нет. Когда мы идем в университет, мы думаем: нет, в школьные годы было, оказывается, полегче, времени нет в университете. Когда мы учимся в университете, мы думаем: времени вообще не хватает ни на что. Когда заканчивается университет, начинается рабочее время, мы думаем: в школе и в университете было, оказывается, еще более-менее, там было время, хоть поспать можно было. Сейчас работа пошла, вообще времени нет. Женился, первый ребенок, второй, третий ребенок, понимаешь, что, оказывается, когда ты был в школе, в университете, только что женился и не было детей, тогда у тебя было время, а сейчас времени нет. И так это будет продолжаться всегда, всегда, всегда. Вы думаете, в 60 лет, в 70 лет, вот у бабаев спросишь: время появилось? У них тоже времени нет. Никогда не наступит такое время для того, чтобы у тебя появилось время для совершения добрых дел. Времени никогда не будет хватать. И каждый на своем этапе времени, на каком бы возрасте мы ни находились, мы должны вцепляться в это время и стараться заполнять его как можно больше благими деяниями. Не отказывайтесь, когда вас в следующий раз позовут на субботник. Дальше пророк ﷺ сказал: «Вашабабака кобля харамик». И используйте вашу молодость до тех пор, пока тебя не постигла старость. Вместе со старостью приходит дряхлость, вместе со старостью приходит неспособность к совершению как благих дел, так и грехов. В самые вот наши, скажем так, яркие годы молодости совершать грехи намного легче и намного проще. Почему? Потому что человек сильный, красивый, здоровый, у него есть деньги, он может совершать любые грехи. Когда мы становимся старыми, мы бы, может быть, даже хотели совершить какой-то грех, а уже не можем. Здоровье не позволяет или что-то другое, да ведь? Поэтому самое важное, нужно использовать нашу молодость для поклонения, а не так думать: я состарюсь, иншаллах, выйду на пенсию и начну молиться. Нет. Самое ценное – сторониться грехов, которые мы совершаем в нашей молодости. Дальше пророк сам сказал: «Вагинака кабля факарик». И используй свое богатство до тех пор, пока тебя не постигла бедность. И вот интересно, да ведь? Были у нас люди богатые, бизнесмены, до пандемии, да ведь? У них были реально большие деньги, и они тогда говорили: денег нет. А когда пришла пандемия, и у них доходы упали на 50%, они опять говорят: денег нет. А потом кризис еще ударил после этого, и они опять говорят: денег нет. А если вспомнить, до пандемии-то деньги-то были, да? Оказывается. А тогда ты говорил: денег нет. И в любом случае вот так. Оно так обязательно произойдет. Ты вот сейчас получаешь зарплату 30 тысяч, 50 тысяч, 100 тысяч рублей в месяц. И думаешь: мало, семья, дети, там надо в дом что-нибудь купить и так и далее. А придет такое время, когда и этих денег не будет. Придет такое время, когда у тебя был доход стабильный, а этого дохода не стало. Развалилась компания, тебя уволили с работы, забрали на фронт, твои дети остались голодными одни на попечении чужих людей. Может быть такое? Может быть. И пророк сам что говорит? Используй свое богатство, какое бы оно ни было на сегодняшний день, до того, как тебя не постигла настоящая бедность. Я говорю: брат, помоги, мы вот здесь вот строим социальную столовую для людей без определенного места жительства, для людей, попавших в тяжелую ситуацию. Он говорит: брат, денег нет вообще. Смотрю, в Алтай уехал на 7 дней, 300 тысяч заплатил на курс 7-дневный, недельный, там какой-нибудь у них этот ощущение сознания, там, в общем, вот этот рост. Бизнесмены собрались, уехали на Алтай, билет 300 тысяч. Я говорю: вот же денег нет у людей. А для чего-то есть деньги, для чего-то находим. В баню сходить за 10 тысяч, есть деньги, пожалуйста. Жене шубу обновить, есть деньги. А какие-то социальные вопросы решить, денег у нас нет. И пророк сам в дальнейшем в завершении говорит: «Вахаятака кабля маутик».
И используй жизнь свою до того момента, когда тебя не постигла смерть. Жизнь – это величайшее богатство, которое в себя включает и молодость, и включает в себя и богатство, и включает и свободное время, и все-все-все. И это является нашей надеждой на то, что за нашу жизнь мы сможем достичь довольствия Всевышнего Аллаха. Жизнь мы должны использовать таким образом, чтобы Аллах Та'аля нами был доволен. До тех пор, пока к нам не пришло вот это вот состояние последних вздохов, гаргара, пока душа не подошла к нашей ключице, мы должны стараться делать все возможное, чтобы Аллах Субханаху ва Тааля нами был доволен. Используйте жизнь вашу до тех пор, пока вас не постигла смерть. А смерть каждому человеку, она находится очень-очень близка. Инна Аллаху ва малаикатуху юсаллюна аля наби, я юхалладина аману салли алейхим таслиман, Аллахума салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад, кама саллайта аля Ибрахим ва аля али Ибрахим, иннак хамиду маджид, инна салята танха анил фахшай валь мункар, ва акимус салях.